Hayırlı gün, hürmetli kollegalar, milletdaşlar. Kollegalar aytası kile, çünkü barыбыз да шулук biz milletimiz için mühim bulgan çarada şunu күрсәтү, мәс'улия мәгълүмат чараларында күрсәтү турында сүз алып барыла. Соңгы елларда мәгълүм булганча, безнең илнең татарлар яшәгән төбәкләрдә милли тарих буенча шактый гына өйрәнү буенча шактый гына эш алып барыла. Бүгенге көндә Башкортстанда гына алсак та, шушы төбәк тарихын, татар авыллары, Башкортстанның татар авылларының тарихын өйрәнүчеләр буенча 500-дән артык хезмәт бастырылды. Шуңа күрә, менә бүгенге көндә ул актуаль мәсьәлә, төбәк тарих, бөтен Россия күләмендә төбәк тарихчыларын җыенын уздыру. Шул уңайдан менә шушы 2 көн дәвамында 29 һәм 30 октябрь көннәрендә Казан милли мәдәният үзәге бинасында бөтен Россия октябрь һәм 30 октябрь көннәрендә бөтен Россия татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җыены узачак. Димәк, программага килгән вакытта 2 көн дәвамында беренче көнне әлбәттә инде шушы безнең 41 регион катнашында 150 катнашучыбыз төбәк тарихын өйрәнүче, русча әйткәндә краевед җыелачак. Беренче көн әлбәттә Казан белән һәм Казанның 1000 еллык музее белән таныштыру экскурсия булачак. Һәм шушы Татарстан Республикасының Фәннәр академиясының Шиһабдин Мәрҗани исемендәге тарих институты һәм Татарстан Республикасының энциклопедия институтының хезмәткәрләре һәм җитәкчеләре белән берлектә Россия Ислам университеты хезмәткәрләре һәм җитәкчелеге белән берлектә түгәрәк өстәле оештырыла. Һәм кичке якта менә безнең белән бүген дә ул биредә Башкортстан Республикасында Чакмагыш районында Касым Юсуповның үзенең төбәгенә, авылларына багышланган зур хезмәтләр бастырылып чыкты. Менә аның җитәкчелегендә Чакмагыш районының мәдәният хезмәткәрләре белән катнашында аның Касым Юсуповның китапларының презентациясын оештыру булачак. Һәм 2-30 октябрь көне инде форумның пленар утырышы. Шушы форумның пленар утырышыннан соң шушы утырышның актуаль мәсьәләләренең берсе бүгенге көндә бөтен Россия күләмендә, аннарсын инде һәм киләсе елларны ул ил күләмендә дип аталыр совет утырышы. Координацион совет төбәк тарихчыларын берләштерүче. Ул димәк, форумның пленар утырышы сәгать 9-дан 12-гә хәтле. Төбәк тарихын өйрәнүчеләр советы утырышы сәгать 3-тән 4-гә хәтле. Һәм шуның арасында безнең Фәүзия апа Бәйрәмованың ана китабын презентациясе булачак. Ул презентациялар турында Марсифкач әйтеп үтсен. Дан сайыс әйтеп китте, менә 29 октябрь көнне безнең Башкортстанның күренекле галиме, үзе икътисад фәннәре докторы Касым Назифова Юсуповның туган ягына багышланган китапларын тәкъдим итү кичәсе булачак. Без инде берничә ел элек аның 2 китабын тәкъдим иткән идек. Аның барлыгы бүгенге көнгә 6 китабы нәшр ителде. Һәм менә соңгы чыккан китаплары белән китапларын тәкъдим итү кичәсе узачак инде. Менә заманалар үзгәрүен шуннан күреп торабыз инде. Аллага шөкер, район башлыгы үзе киләчәк. Рифат әфәнде Юсупов үзенә катнашуына без тәкъдим иткәчтән бик теләп, ризалашты. Һәм инде икенче көнне Фәүзия ханым Бәйрәмованың ана китабын тәкъдим итү кичәсе булачак. Ул әйткәнебезчә 13 сәгатьтән 15 сәгатькә кадәр Казан милли мәдәният үзәгендә. Фәүзия апаның ана китабы турында ишеткәнсездер инде. Ул күренекле язучы Шыңгыз Айтматовның әнисе Нәгыймә ханымга багышланган китап. Белүчә, ул татар хатыны чыгышы белән Күкмара төбәгеннән. Менә безнең өчен дә бик мөһим китап. Бу инде безнең форумның мәдәни өлеше дип әйтсәк тә була. Инде катнашучыларга килгәндә, менә Данис әфәнде әйтеп китте инде. 40-тан артык төбәк катнашырга теләк белдерде. Иң ерак төбәк Приморье крае. Хәтта шуннан килүчеләр бар, әйме. Һәр төбәктә дә төбәк тарихын, яисә ул төбәктәге татарларның
тарихын үйренушілер бар, қызықсынушылар бар. Бұл енді біздің әлі бірінші форум. Бұл енді бигрәк тә менә түгәрәк өстәл һәм пленар утырышының енді біріншілігі шушы туган якны өйрәнүчеләргә азрак күпмедер дәрәҗәдә юнәлеш бирү дисәк тә була. Чөнки менә ул хезмәтләр инде бик күп, йөзләгән, бәлки меңләгән хезмәт бардыр туган якны өйрәнү буенча. Ләкин аларның кайберләре инде теге шилип эшли, дөресен генә әйткәндә, кайберләре менә Касыйм абыйныкы кебек әсәр хезмәтләр дә бар, югары дәрәҗәдә язылган. Шуңа күрә аларны менә шу туган якны өйрәнүчеләрне бер барлау, җыйнау һәм координацион совет булдыру һәм киләчәктә алар белән элемтәдә тору һәм бары тик Казанда гына түгел, Заналь яисә Башкортстанда булган кебек республика күләмендә шушындый чараларны үткәреп килү. Без инде менә күпме ничә еллар җыенып йөрсәк тә, әле моңарчы үткәрә алмаган идек бу форумны. Ә инде Башкортстанда мондый форумны үткәрделәр, конференцияны үткәрделәр һәм туган якны татар краеведлары оешмасын да оештырырга өлгерделәр. Шундый оешманы безнең Пермь краенда оештырдылар инде бүгенге көнгә. Һәм менә Касыйм абый да сөйләп китәр, әле анда бик үзенчәлекле конкурс та игълан ителгән иде узган елны. Шушы туган якны өйрәнүчеләрнең хезмәтләрен бәяләп зур гына конкурс булды. Касыйм абыйның китаплары буенча шундый матур кичә Казан милли мәдәни үзәгендә булган иде, презентация булган иде. Шахмагыш артистлары чыгыш ясап шаккатырганнар иде. Ягъни Башкортстанның потенциалын яндагы шәхесләрне шундый кызык итеп зорлап күрсәткән фактның дәвам итүенә бик шатланам. Хәзер миңа китү кирәклеген искә алып бер-ике генә белдерү ясарга телим. Менә бу чара шулкадәр зур, мин бөтен шәхси планнарны үзгәртеп обязательно киләчәкмен. Шуның тәкъдим белән килгән идем. Башкортстанның Тәтешле районының турында китап чыкканын күрдегезме? Безнең Верховный судта 40 ел буе член Верховный суда булып эшләгән Шакирҗанов Рафаэль Валерьевич үзенең иптәше шу бер дусты Томас белән китап чыгарды. 1000 битлек Татышлинский рай дип атала. Оҗмах дип күрсәтә. 1000 битлек китап, 1000 бит, 1000 дана тираж белән һәр бите 4 төсле буяулы. Һәм алар 3-4 ел буе эшләделәр. Шу күз алдында булды инде ул. Шунда презентация үткәрергә дип әйтергә кергән идем. Ул китапны китереп, һәрхәлдә ул китапны карап, бу чаралар вакытында искә алсагыз иде, докладка кертергәме, чөнки аның үзенең эшләгән Верховный судта гына утыра ул. Судья булып Верховныйда 40 ел эшли. Ул фильмнар чыгарта, Гөлшат Зәйнәшеваның кияве, Гөлшат Зәйнәшева исемендәге фестиваль үткәрә Минзәлә районында. Фильмнар эшләтте. Безнең белән бергә Рафаэль Вали улы Шакирҗанов. Халык хәтерен саклап дигән конкурс мин моңарга инде бик үк әзердә түгел, чөнки күп детальләр онытылып беткән ия. Мин үземнең кайгы белән йөрәм битендә бу чиракта. 2014 елның башында булды бу конкурс. Бирлек җәмгыяте мин чакырды жюри рәисе итеп. Мин теге бу эшкә шундым, бер нәрсә дә әле белмичә, аңламыйча, шуннан соң хәзер атна сайын менә onlar 20-шәр китап китерәләр дә, шуның белән танышып чыгарга кирәк. Минем аша узган китапларның саны 95-кә җитте. Кеше әйтә бит инде күбрәк тә булган дип. Без иң беренче чиратта шаккаттык, дөресен әйткәндә. Шушлай да Башкортстан шартларында татар тормышы, татар тарихы белән кызыксыну көчле икәнне. Күбрәге русча язылган ия бу әйберләрнең. Мин нәрсәгә шушы йомгаклагандагы үземнең телмәрендә нәрсә әйткән инде. Ничектер татар мурзаларының язмышларына багышланган бүтән китаплар рус телендә язылганнар. Алар үз заманнарында миллилекне, телне саклау хаҗәтеннән менә безнең Башкортстан территорияларына күчеп килгәннәр. Бу шушындый әйбер. Шуннан соң жанр буенча бик күп төрле энциклопедик характерда әйберләр, тарихи характерда. Шуннан соң хәзер авыл тарихлары, нәсел тарихлары,
шулай итеп менә мин тагын горурланып әйтәләм инде, беренче, икенче урыннарны безнең әлеге дә баягы Чакмаш районына бирдек инде. Айдар Басиров беренче урында, аларның чыгарган китаплары искиткеч, менә һәрберсе дә шулай энциклопедия калдылыгында. Шуннан соң икенче урында Бүздәк районнан Гали, фамилиясын онытканмындыр инде, менә шушындый әйберләр булган иде. Бирлек җәмгыяте аның шушы җомгаклау кичәсе кебек әйберне бик тантаналы, купшы итеп үткәрде, халык рухланып, зур концерт булып, менә шулай кайтып киткәне хәтердә. Нур театрында иде булды. Нур театрында булды. Түгел. Нур театрында ул икенче әйбер. Анда татар гүзәле, Башкортстанның татар гүзәле. Бу булды элекеге турист кунакханасында, хәзер аның исеме үзгәргән, шунда конференция залда булды бу. Үземнең әйберләр турында сөйләп Әлбәттә. Әлеге менә минем килү монда шундый күңелле хәбәр ишетелде. Минем чыккан барлык китапларны бергә тәкъдир итү туй рәвешендә була дип хәбәр иткәч, минем бу китапларым төрле исемдә йөрсәләр дә, барысы да туган авылга багышланган. Геройлар барысы да туган авылдан чыккан кешеләр. Бу менә Йосыф Сыершбаш китабы, Имәннәр китабы, Сыершбаш хикмәтләре, Томырлар китабы, шуннан Сыершбаш исемнәрдә һәм соннарда. Соңгы китап бу моңаймас та иде, һай бу бала. Мин үземне бала итеп 6 яшыма кире кайттым да, әткәй сугышка киткәндә 2 ай эчендә үлгән, абыем аның артыннан 3 ай эчендә сугышка киткәндә үлгән. Менә шундый минем кебекләр Сыершбаш авылында бихисап.